Башкорт халык йыры Шафик. Корольда республика конкурстары лауреаты Ильшат Ишмуратов. Сәйлә Ильясова йырлай. Туғандарына, дұлттарына таяна. Мен хәдің
Кезегездә үземнең ысын дустларымны күрәм. Һезгә нык зур рәхмәтлемен. Әй дустларым, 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 дуст иштәрем. Һәр дустларым булган сакта, дәшәбегә аштарым. Әйдәгенә батырым дип бергә йырлап. Ашлама. Oh, so much.
melek. Thank you.
Сәйдә Ильясова!